50 лет – юбилей особенный. За спиной полвека, а впереди еще целая жизнь. Сегодня, 25 июня, такое незабываемое торжество празднует и житель поселка Радищево Бекеняев Раиль Джиганшевич. С золотым юбилеем искренне спешат его поздравить любящая супруга Рамиля Брякиповна, сыновья Ильдар и Айдар. 50 лет – это ни много и ни мало. Это половина пройденного жизненного пути. Это свершение новое начало, несмотря на то, что дети уже выросли. И поэтому в столь знаменательный день, середину прожитого века, хочу я, любимый мой, от всей души пожелать множества интереснейших идей, нескончаемого оптимизма и веры в собственные силы, успехов в жизни, крепкого здоровья, побольше счастливых мгновений и любви, признания среди близких и друзей. В мире до нас уже было сказано столько слов о маме, но для нас лично папа – это опора, надежность и тыл. Спасибо тебе, отец, за воспитание, строгость, принципиальность и любовь. Они сделали из нас людей. Пускай же судьба будет к тебе благосклонна и добра. Желаем тебе только здоровья, ведь все остальное ты привык добывать сам. Продолжают ваши близкие письмо и на родном языке. Безнең кадерле, яраткан кешебез, сөекле тормыш иптәшем, газиз әткәебез тумышы белән Кирюшкин авылыннан. Әниебез Наҗия һәм әтиебез Джиганша Бекеняевлар гаиләсенең ул 3нче балалары булып дөньяга аваз сала. Бар авыл балалары сыман эшкә чыныгып үсә ул. Шуңа да инде гомер барышында ул сынатмый. Гаиләсенә шын башлык булып, мин хатынына кыядай терәк, улларына шын әти була ала. Кадерлебез, син бу юбилееңа инде тулы ир-ат булып җитештең. Шөкер Аллага, мәхәббәткә төренгән яраткан хатының, күз карасыдай кадерле балаларың да бар. Синең һәр казанышыңа шатланып торган ике яктан да туганнар, дуслар бар. Сөеклебез, илле ул дөрестән дә бөтен тәннең, җанның гайрәтләнеп, дәртләнеп яшәгән чагы. Бер сүз белән әйткәндә, тормыш җигәнен тотып, хыялларга омтылып, максатларга ирешер чак. Бер әйбердән дә курыкма. Нинди генә эшләр башласаң да, синең яныңда ярдәм итә алырлык якыннарың бар. Без сине яратабыз, якыныбыз, һәм гел синең янәшәңдә булырга ышандырабыз. Авырлыклар килсә туктама, шатлыкларга төренеп, яратып һәм яратылып яшә. 50 диләр бу егеткә. Карасаң, ышанмассың. Нинди икәнлеген белсәң, бер үк күзең алмассың. Булдыклы гаилә башлыгы, игътибарлы балада, яңадан эшкә тотына бераз туктап алада. Киләчәктә кадерлебез, бары бәхетең булсын. Гаиләң исәнлек, саулыкка, татлы шатлыкка тулсын. Юбилейлар төрле була, синеке матур бүген. Гел аяз, болытсыз булсын баш очыңдагы күгең. Хатыныңны гел яратып, балаларга сыкланып, яшә бу матур дөньяда барыннан ям, тәм табып. Хөрмәтле Раиль Джиганшевич, якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җырда дәвам итәр. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың